Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 16 апрель пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trt.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Пакистанның югары дәрәҗәдәге делегациясе Тәһранга сәфәр кылды. Иран АКШ белән Пакистан арадашчылары аша элемтәдә торуын җиткерде. ИРНА дәүләт мәгълүмат агентлыгы хәбәр итүенчә, Тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Исмаил Бекай чәршәмбе көнне Вашингтон белән сөйләшүләрнең торышы турында аралашу дәвам итә дип белдерде. Бекай Иран делегациясе якшәмбе көнне Тәһранга кайтканнан бирле ике як арасында Пакистан аша берничә хәбәр җиткерелүен дә әйтте. Вашингтонда Ак йорттагы брифингта АКШ Иран сөйләшүләре турында өстәмә мәгълүмат уртаклашылды. Ак йорт сүзчесе Каролин Левит төгәл дата яки АКШ ягы өчен төп сөйләшүче әлегә билгеләнмәгән булса да, сөйләшүләрнең икенче этабының Исламабадта узуы көтелә дип белдерде. Левит шулай ук илбашы Дональд Трамп Пакистан аша гадиләштергән элемтәне дәвам итәргә кирәк дип саный һәм бу диалог каналы актив булып кала дип белдерде. Мәскәү якын көнчыгыштагы киеренкелекне киметү өчен тәкъдим ителгән Иранның барлык байытылган уранының контролен үз кулына алу тәкъдименең АКШ тарафыннан кире кагылуын белдерде. Дәүләт мәгълүмат агентлыгы РИА хәбәр иткәнчә, Кремль сүзчесе Дмитрий Песков Индия Тудайга биргән интервьюсында Русия Иранның байытылган уранын үз территориясына кабул итәргә әзер дип җиткерде. Русия бу идеяны беренче тапкыр июнь аенда тәкъдим итте. Иранның уран запасларын күчерү һәм идарә итү тәкъдимен кертте, ләкин планда алга китү булмады. Әлеге тәкъдим бу атнада кабат көн тәртибенә килде. АКШ медиасындагы хәбәрләргә караганда, Пентагон Кубага хәрби операция планын тизләтә. Бу мәсьәләгә якын ике исемсез чыганакка нигезләнеп, USA Today газеты булай дип хәбәр итте. Трамп җитәкчелеге утрауда операция башлау турында карар кабул иткән очракта әзерлекне көчәйтү турында күрсәтмәләр бирелде. Бу еллар дәвамында икътисади басымнан соң потенциал эскаляцияны күрсәтте. ZTO яңалыклар платформасы башка бер хәбәрдә АКШ рәсмиләренә Ак йорттан Кубага хәрби хәрәкәт планнарын киңәйтү турында яңа күрсәтмә бирелүен җиткерде. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган үзенең Эн социаль аккаунтында Кахраманмараштагы кораллы һөҗүм турында белдерү ясады. Мин Кахраманмараштагы кораллы һөҗүмнән зыян күргән барлык гражданнарның, гаиләләренең, аеруча укучы балаларның кайгысын уртаклашам. Бу вакыйга бөтен Төркияне тирән кайгыга салды. Кызганыч, бу фаҗигале һөҗүмдә без укучы балаларны һәм фидакар укытучыны югалттык. Мин кырбаннарга Аллаһтан ярлык сорыйм һәм аларның гаиләләренең, бөтен мәгариф җәмгыятенең кайгысын уртаклашам. Прокурорлар, гражданлык идарәсе һәм мәгариф инспекторлары җентекле тикшерүләр алып баралар. Бу вакыйга һичшиксез барлык яклары белән ачыкланачак, диде Төркия илбашы. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль армиясе пәнҗешәмбе көнне Хизбуллах белән дәвам итүче бәрелешләрне күз уңында тотып, Ливанның көньягында яшәүче ватандашларны Захрани елгасының көньягындагы төбәкләрдән китәргә чакырды. Экс челтәрендә урын алган белдерүдә армия сүзчесе Авичай Адрая армиянең көчле һава һөҗүмнәрен дәвам иттерәчәген белдерде һәм тыныч халыкның шундук китүләрен таләп итте. Һавадан һөҗүмнәр дәвам итә. Армия төбәктә бар кешене операция алып бара. Иминлегегез өчен тагын бер тапкыр иләрегезне ташлап, Захрани елгасының төньягы
ягына китегез диде ул. Адрай һөҗүмнәрдә Хизбулла эшчәнлекләренең максат итеп алынуын әйтте һәм төркем агзаларына яки объектларына якын булган тыныч халкының куркыныч астында булуы турында кисәтте. Хизбулла сугышчыларына, аскырмасына яки хәрби техникасына якын булган һәркем үз тормышын куркыныч астына куя диде Адрай. Бу кисәтү АКШ илбашы Дональд Трампның чаршамбы төнендә Израиль һәм Ливан лидерларының якынча 30 елдан бирле беренче мәртәбә пәнҗешәмбе көнне турыдан-туры сөйләшәчәген әйтүеннән соң ясалды. Белдерү сейшәмбе көнне департаментындагы очрашудан соң ясалды. Очрашуда Ливан илчесе Хамады һәм Израиль илчесе Ечейл Лейтер катнашты. FIFA башлыгы Джанни Инфантино АКШ һәм Израиль Тәһранга каршы сугышын дәвам итсә дә, Иран һичшиксез 2026 елгы дөнья чемпионатында катнашачак дип белдерде. Иран һичшиксез киләчәк. Без ул вакытка кадәр хәлнең тыныч булачагына өметләнәбез диде ул. АКШта июнь айына планлаштырылган матчлар турында ул булай диде. Ләкин Иран килергә тиеш, алар үз халкын тәкъдим итә, катнашу хокукына ия булдылар һәм футболчылар уйнарга тели. Спорт сәясәттән читтә булырга тиеш. Әгәр күперләр төзүгә һәм аларны нык тотуга ышанган башка кеше булмаса, без бу эшне башкарабыз дип истәде Джанни Инфантино. Бу белдерү Мексика ФИФАның Иранның барлык матчларын АКШның көньяк күршесенә күчерү үтенечен кире кагуын раслаганнан соң ясалды. 28 февральдә АКШ һәм Израиль башлаган сугыш аркасында Иранның турнирда катнашуы шик астына куелды. Иран 2025 елның мартында Үзбәкстан белән 2-2 исәбе белән бәрабәргә калганнан соң 2026 елгы футбол дөнья чемпионатына юллама алды. АКШ, Мексика һәм Канада бергәләп кабул иткән чара 11 июньдә башлана. Иранның Г төркеменең барлык матчлары Бельгия, Мисыр һәм Яңа Зеландиягә каршы АКШта үткәрү планлаштырылды. FIFA сәхифәсендәге уен календарына караганда, Иран Яңа Зеландия белән 15 июньдә Лос-Анджелес стадионында, Бельгия белән 21 июньдә шунда ук, Мисыр белән 26 июньдә Сиэтл стадионында уйнаячак. Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы Нуман Куртулмуш Берләшкән Милләтләр Оешмасыннан Израиль агзалыгын туктатып торуны таләп итте. Фәләстинле тоткыннар өчен үлем җәзасын гамәлгә кертү омтылышын тәнкыйтьләгән Куртулмуш апартеид дәврендәге Көньяк Африкага каршы күрелгән халыкара чараларны үрнәк итеп күрсәтте. Истанбулда оештырылган парламент-ара берлекнең 152-нче гомум шурасында чыгыш ясаган Куртулмуш халыкара системаның моннан алда апартеидка каршы эшкә керешүен һәм 1974 елда Көньяк Африканың БМО агзалыгының туктатып торылуын хәтерләтте. Төркия парламенты рәисе Израильнең охшаш сәясәт алып баруын яклап түбәндәге сорауны бирде. Бер үк илдә фәләстинлеләргә карата бер канун, израильлеләргә карата икенче канунны үтәү апартеид түгел дә нәрсә соң? Куртулмуш БМОны да тәнкыйтьләп соңгы бәрелешләрне туктата алмавын һәм аеруча Газидәге кырыслыкны булдырмый калуда нәтиҗәсез булуын әйтте. Берләшкән Милләтләр Оешмасы кызганыч көчне кулында тотучылар үзләре теләгәнчә җитәкли торган халыкара оешмага әйләнде диде ул. Бик күп якын көнчыгыш дәүләтләренең суверенитеты бозылуын ассызыклаган Нурман Куртулмуш барлык дәүләтләрнең дә тигез суверен хокукларга ия булуын белдерде. Куртулмуш программаның өстәмә чараларында Оман Шура киңәшмәсе башлыгы Халид Әл-Маави белән очрашты. Оманның арадашчылык тырышлыклары өчен рәхмәт әйтте һәм утны туктатуны даими итү өчен Пакистанда сөйләшүләрне яңадан башларга чакырды. Төркия парламенты рәисе Израиль гамәлләренең фарсы култыгы илләре белән Иран арасындагы дошманлыкны үстерү куркынычын тудыру турында кисәтте. Куртулмуш Төркиядә парламент-ара берлекнең гомуми шурасының 4-нче мәртәбә оештырылуын җиткерде. Ристат Энерги консалтинг ширкәтенең соңгы хисабына таянсак, якын көнчыгыштагы хәрби хәрәкәтләр нәтиҗәсендә энергетика аскырмасына китерелгән зыянны төзәтү бәясе 58 миллиард долларга җитәргә мөмкин. Бу вазгыятьнең төп детальләренә килсәк, гомуми сумманың иң зур өлеше 50 миллиард долларга кадәр нефт һәм газ чыгаруны эшкәртү һәм экспортлау аскырмасына туры килә. Калган 3-8 миллиард доллар электр станцияларын, сусызландыру эшханәләрен һәм сәнәгать объектларын торгызу өчен кирәк булачак. Төп зыян күрүчләргә килгәндә хисап буенча иң зур чыгымнар Иран һәм Катарга туры килә. Катарның аеруча Раслафан индустриаль шәһәрчегендәге сыйыкландырылган табигый газ терминаллары җитди зыян күргән. Халыкара энергетика агентлыгы җитәкчесе Фатих Бирол билгеләп үткәнчә, төбәктәге энергетика куәтләрен сугышка кадәрге дәрәҗәгә кайтару өчен 2 елга кадәр вакыт кирәк булырга мөмкин. Шунысын да әйтергә кирәк, төзәтү эшләре яңа куәтләр булдырмый, булган ресурсларны төзекләндерүгә юнәлтелә. Бу исә дөньякүләм энергетика проектларының тоткарлануына һәм
бәяләр үсүенә китерәчәк. 8 апрельдә АКШ һәм Иран арасында игълан ителгән 2 атналы утны туктату режимы энергетика объектларына һөҗүмнәрне киметте. Шулай булса да, белгечләр фикеренчә, бу 58 миллиард долларлык хисап глобаль тәэмин итү чылбыры өчен зур сынау булып тора. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында танылган Азәрбайҗан шагыйре Бәхтияр Вахабзадә турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Бәхтияр Вахабзадә 1925 елның 16 августында Азәрбайҗанның Шәки шәһәрендә дөньяга килә. Ул дөньяга күзләрен ачкач, әтисе Зәкәрия бәйнең борчылган йөзе һәм әнисе ханым хатунның агарган йөзе киләчәк давылларның хәбәрчеләре кебек була. Сабый чагында аны баласы булмаган үги абыйсы Мәхмүд һәм җиңгисе Гөлсәр ханымга бирәләр. Бу үзгәреш 21 ел сер булып кала. Яшь Бәхтияр университет елларына кадәр әти-әнисе дип белгән кешеләрнең чынлыкта аның абыйсы һәм җиңгисе икәнен белгәч, тирән травма кичерә. Ләкин бу шәхес кризисы аны бушлыкка батыру урынына хакыйкать һәм бәйле булу төшенчәләрен тормышының үзәгенә куйган зыялы тууга юл ача. Аның тамырлары турындагы бу хакыйкать ачысы соңрак милләтнең тарихи тамырларын һәм богауларын сорау астына куйган гаять зур социаль тавышка әйләнә. Вахабзадәнең үзенең чын гаиләсе турында бик соң белүе җанында төзәтеп булмаслык бушлык тудырса да, җиңгисе Гөлсәр ханымның дан күргән мәхәббәт бу травма өчен сыену урыны була. Аның үз баласы кебек кабул иткән бу хатын-кызга тугрылыгы төрки әдәбиятта әниләр турындагы иң лирик һәм моңсу шигырьләрне тудыра. Әнием үлдеме шигырьләре биологик югалту өчен генә түгел, шагыйрьнең катлаулы эзләнүендә тапкан бердән-бер абсолют сыену урынының, ягъни бернинди шартсыз, эшкертсез мәхәббәтнең чагылышы. Шагыйрь җанындагы бу шокны һәм үлем тудырган тирән бушлыкны чагылдырган шигырьләр аның каләменнән агып төшкән иң саф күз яшьләре. Бу нинди дөнья, мин аңламыйм. Сине сулышы белән җылыткан кеше бүген бызга әйләнде. Үз тормышында ялган һәм чын арасындагы нечкә сызыктан үтү Вахабзадәне гомере буе ихласлы һәм милли хакыйкать эзләгән язучыга әйләндерә. Совет режимының тимер йодрыгы астында Азәрбайҗанның Русия һәм Иран арасында Әрәз елгасы аша бүленеше турында әсәр язу, ул чордагы шартларда чын мәгънәсендә үз-үзеңгә кул салу иде. Ләкин Вахабзадә Гөлистан шигыре белән үзен куркыныч астына куйды. Беренче тапкыр туган шәһәре Шәкидәге җирле газетта басылган бу әсәр тиз арада зур шау-шу куптарды. Бу шигъри юллар үз иленең таркалуын курыкмыйча игълан итеп, Совет аппараты кагыйдәләрен җимерде. Бу кыю гамәл өчен Вахабзадә 2 елга университет укытучысы вазифасыннан читләштерелде, ләкин халык күзендә ул 2 канат белән очучы милли геройга әйләнде. Ул дөньяга шагыйрьнең сүзләр белән генә дә каршылык күрсәтү үзәге булдыра алуын, төркиләргә зур басым ясаган сәяси хакимияткә каршы телне, идеяларны яклау сәнгать итеп куллануы булуын исбатлады. Бәхтияр Вахабзадә өчен тел аралашу чарасы гына түгел, милләтнең яшәешен раслаучы документ. Аның латин теле шигыре аша Советлар Берлегенең ассимиляция сәясәтенә каршы ясаган мәшһүр чагыштыруы бүгенге көндә дә актуаль булып кара. Шагыйрь халкы үлсә дә теле яши торган цивилизацияларны, халкы яши торган, ләкин теле үлгән җәмгыятьләр белән чагыштырып, катгый кисәтү ясый. 1972 елдан бирле Төркиядә дә зур сыклану күрсәтелгән туган телем шигыре Вахабзадәнең тел өчен көрәшен байрак кебек күтәрде. Совет басымы вакытында ана теле, туган тел сүзен әйтү дә җинаять дип саналган чорда ул үз халкының аңына: "Әгәр минем телем булса,
Миндә бар дигән милли рух сеңдерде. 1990 елның 20 гыйнварында Русия танклары Бакыга кергәч, Вахапзадә бу канлы көннән соң ул үз халкының намусы һәм газапларын дөньяга җиткергәндә, мин шул көнне асылымда үлдем дип, бу фаҗиганың үз җанындагы чагылышын тасвирлады. Шагыйрь фәлсәфәсендә сәнгатьче фил сөягеннән ясалган манарада утырган кеше түгел, ә милләт хезмәтчесе. Вахапзадәнең милли хәтергә тугрылыгы җәмәгать мәйданнарында гына түгел, ә тарихның абруен, кыйммәтен торгызуда да чагылды. Сталин зулымы корбаны булган бөек төрки зыялы Хусейн Җавитнең гәүдәсен туган җиренә кайтару өчен ясалган беренче адым да аныкы. Ул үз сәнгатен милләтенең киләчәгенә багышлады. Шагыйрь башкаларның һәм тирә-ягының проблемалары белән яшәүче кеше диде ул. 2009 елның 13 февралендә вафат булган Бәхтияр Вахапзадә 9 пьеса, 11 фәнни публикация, дистәләгән монография һәм меңләгән шигырь язды. Фәрьят, икенче тавыш һәм безнең асылыбызның кискен кылыч кебек әсәрләре белән ул төрки бердәмлек идеалын сәхнәдән халык йөрәгенә күчерде. Вахапзадәнең тормышы һәм мирасы безгә даими рәвештә шул борынгы хакыйкатьне пышылдый. Әгәр сәнгатьче үз милләтенең вөҗданы була алса, ул үз сүзләре белән генә дә халыкның язмышын үзгәртә ала. Ул шигырьләрнең бер кайчан да үлмәячәген белә иде, чөнки бу шигырьләр бер милләтнең караңгы төннән якты иртәгә чыкканда тоткан факеллары иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләгән Төрки дөнья шәхесләре тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында танылган Азәрбайҗан шагыйре Бәхтияр Вахапзадә турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.